Бисмилла, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, әмма бәгъд. Бүген без яңа хәреф белән танышырбыз. Ягъни бу хәреф белән таныштык инде. Үткән мугаллим сәни дәресләрендә, ягъни язылышын, дөрес язылышын өйрәнербез. Ул да булса фә хәрефе. Фә. Фәвәйлүл лил мусаллин ди Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә шулай бит, фә хәрефе. Фә. Йомшак хәреф һәм шулай юмарт хәреф ике якка да бирә кулын. Фә хәрефе. Менә ничек ул безнең сызыкта языла. Ягъни сызык астына төшми. Бөтен көймәсе дә, башлангычы да кая? Үзе белән. Башта ничек языла? Менә шулай. Уртада ничек языла? Менә шундый. Ахырдан инде языла. Менә шулай. Ягъни менә болай итеп китәбез. Фә хәрефе. Тагын бер күрсәтәм. Анда. Эчтән алып менә болай әйләндерәбез. Шулай түгәрәк итеп һәм өстенә нокта куябыз. Ягъни менә шушы фәнне истә калдырсак, башында да шулай башлана, уртасында инде ие ике яктан болай итеп ике кулын суза, менә болай итеп килә. Өстендә инде ноктасы бар. Ахырында инде шулай кулын сузып, менә болай итеп фәне тәмамлый. Фә, фи, фу. Йомшак хәреф. Фә, фи, фу. Мәсәлән, фил. Әләм тара кәйфә Әләм тара кәйфә фәалә раббука би асхабил фил. Фил сүрәсе бар бит безнең. Мәсәлән, фил сүрәсе. Фил. Менә ничек язылды. Ничек язылды? Менә тагын. Шулай. Менә яне күтәрәбез. Ләмне күтәрәбез, төшерәбез. Фил. Вай, фил. Мәсәлән, уртада ди, мәсәлән, тәфәррака, мәсәлән. Тәфәррака. Аерды. Т хәрефе, менә Ф хәрефе. Күрдекме ничек? Тәфәррака. Ничек килде? Мәсәлән, сүз ахырында ди. Хауф дип килде, мәсәлән. Курку. Хауф. Күрдек, Ф хәрефенең башында да, уртасында да, ахырында да ничек язылганын. Монда инде шушы Ф-ның үзен генә истә калдырырга кирәк һәм инде шушындый бер көймә Т хәрефе шикелле бит инде шулай бит менә. Әмма башында шундый бер тагын түгәрәге бар һәм өстендә бер ноктасы бар. Фә хәрефе. Фә. Йомшак хәрефләрдән. Фә, фи, фу. Язылышын күрдек. Безгә инде хәзер дәфтәргә нишләргә генә кирәк? Күп итеп инде язырга гына кирәк. Фә уртасында фи һәм ахырында фу. Күп итеп шушы хәрефләрне язып ныгытсак, безгә нисә калдырырга җиңел була. Субханакаллаху бихамдика, ашһаду астагфирука ва атубу илейк.